Әлисә бар дөньяны күрә алмый. Бигрәк тә әнисен. Менә 18 генә тулсын. Чыгып китәчәк ул йорттан. Табачак ул аны. Юк, әни дип муенына ташланыр өчен түгел. Үч алачак ул аңардан. Менә шушы балалар йортындагы тормышы өчен. Монда түгелгән күз яшьләре өчен. Ул анда бер кайгысыз типтереп яшәгән өчен. Менә нигәдер әнисенең типтереп яшәвендә ул шикләнмәйде. Әлисә исә үзен белә белгәннән бирле шушы төрмәдә яши. Бер йорттан икенчесенә күчергәннәрен санамаганда. Ни өченме? Чөнки ул сугыш чыкмары. Аны инде нинди генә җәзаларга тарттырмадылар. Барыбер сугышты. Аерым бүлмәдә бикләп тоттылар берничә көн, тәмле ризыктан шикләделәр. Ул барыбер сугышты. Күрә алмый ул берсендә. Тәрбиячеләрне дә, бала чаганы да. Хәер, бар дөньясында. 14 яшы тулгач кына сугышудан туктады ул. Юк инде, кинәт барсында ярата башлаганнан түгел, чөнки аңардан болай да куркалар иде. Сугышып та торасы юк. Тик ул ялгыз. Көнен бер почмакта утырып үткәрә. План кора, ничек әнисен табачагы, аңардан ничек үч алачагы турында уйлана. Ничә еллар буена килеп балаңның хәлен дә белми яшәргә буламы? Бер вакыт ишек алдында йөргәндә ул ниндидер бер бик моңлы көй ишетеп калды. Ул көй шул кадәрле матур да сагышлы да иде. Кызның йөрәк кылларын тибрәндерде ул. Кыз акация куакларын аралап шул якка карады. Бәй, бу бит аларның ишек алдын җыештыручы Кәли бабай уйный икән. Ул кинәт кызга борылып карады да: "Телисеңме? Иретәм" диде. Әлисә аптырап калды. Ул шулай уйный алмаячак бит инде. Шулай да якынрак килде. Курай сыман уен коралы иде бу. Иң кызыгы, шул уен коралын бабай үзе ясый иде. Әлисәгә дә ясап бирде. Беренче көй чыга башлагач, кызның шатлыгыннан түбәсе күккә тигән иде. Хатта кочып ук алды ул бабайны. Шулай дуслашып киттеләр алар. Көндә кыз аның янына килә, сөйләшеп утыралар. Тик ни эшләп ул балалар йортында яшисең? Анысын да сөйләде Кәли бабай кызга. Бар иде минем йортымда, гаиләмдә. Фатирым 3 бүлмәле, зур иде лә ул. 10 ел элек хатыным үлеп китте. Ярый әле улым бар иде. Аны өйләндердем, тик килен бик яман булып чыкты. Улың яраткач ни хәл итеп була? Дәшми түзеп яшәдем дә, чыгып киттем бер чемодан тотып. Ник чыгып киттегез, сезнең фатир бит. Олар чыгып китсен иде. Яшәсеннәр дидем. Улымны кызгандым. Тик 5 елдан улым да аварияга эләгеп вафат булды. Фатирга юл бөтенләй ябылды. Хәзер минем бер якын кешем дә юк. Минем дә алар артыннан үләсем бик килә. Тик ятып кына үлеп булмый шул. Менә әлегә монда сыендырдылар. Әле бит эшли алам. Шуңа бер почмак та бирделәр үземә. Минем әни бар. Тик кайдадыр. Мин аны күрә алмыйм. Мин аны табачакмын һәм үч алачакмын. Мин сезнең кебек баш иеп яшәргә җыенмыйм. Укырга кереп кеше булачакмын. Барысына да үч итеп кеше булачакмын. Күрер әле нинди баласын ташлаганны. Синең кем буласың килә, кызым? Әлисә тынып калды. Кара син аны. Менә моның хакта уйлаганы да юк икән бит. Мин берәр нәрсә төзер идем. Йортлар мәсәлән. Шул көннән башлап Әлисә уку турында хыяллана гына түгел, әзерләнә башлады. Ул барыбер кеше булачак, күп акча эшләячәк. Менә күрерләр әле. Әлисә балалар йортын калдырып киткән көнне дә алар бик озак сөйләшеп утырдылар. Чөнки кыз укыячак төзелеш колледжы икенче шәһәрдә иде. Мин әле киләчәкмен сезнең янга, диде Әлисә. Карт истәлеккә дип ясап биргән курайны учына кысып. Кәли картны күрер өчен 8 елдан соң гына килә алды ул. Тик ул юк иде инде анда. Йорт директоры алышынган, тәрбиячеләр икенче һәм аның кайдалыгын беркем әйтә алмады. Авыр холыклы кызның тормышы да җиңел булмады әлбәттә. Әйе, укып чыкты ул. Яхшы гына эш табылды, соң гына кияүгә чыгып 1 елдан аерылды да. Ансат түгел иде аңа үзен аңлаган кешене табу. Иреннән авырлы булып калып, кыз бала тапты. Инде ару гына акча эшли ала башлагач кына әнисен эзләргә булды.
Тик үч алырга туры килмәде. Әнисе үзе дә балалар йортында тәрбияләнгән булган икән. Кияүгә чыкмый гына бала табырга уйлаган. Тик кызын табырга 2 ай калгач, аңарда яман шеш тапканнар. Шуңа ул баласын калдырып киткән икән. Ул вакыт табиблар да аның бу уен дөрес дип кабул иткәннәр. Кызы туганнан соң бер генә ел яшәгән ул. Әнисенең каберен табып, истәлекле такталарын яңартып, төзекләндерде Әлисә. Әйе, типтереп яши дип уйлаган әнисе күптән гүр иясе икән шул. Аның хәзер бар юанышы да, куанышы да кызы Камилә иде. Бар дөньяны коткаручы дип көлә ул кызыннан. Алар вакыт булган сайын шәһәр паркында йөриләр, андагы зур булмаган күлдә үрдәкләр йөзә. Кызчык шуларны ошатырга да ярата. Урамдагы ташландык песәйләрне ошатучы да ул. Шушы кыз өчен Әлисә җанын бирегә дә әзер. Һәм ул моның өчен барын да эшләргә, үзе күрмәгән бәхетне бирегә тырыша ул кызына. 10 кап туңдырма сорасынмы, алып бирә. Кыз дуслары өчен алдыраны, я барсына да конфет таратырга ярата. Ә бер көн кайтып, әни, тиз арада икмәк белән колбаса кирәк дип аптыратты. Бу юлы кемне коткарабыз дип елмайды Әлисә. Анда бер бабай коробка эчендә яши, диде кызчык. Бар инде тизрәк. Ул әйбәт бабай, ул бомж әни. Ул бабай күп әкиятләр белә. Әлисә кызы сораганны кибеттән барып алмый булдыра алмады. Син монда утырып тор, диде кызчык. Мин хәзер аның янына барып киләм. Еракта шуннан да бер картның бөкере гәүдәсе күренде. Әлисә тынычланып эскәмиягә утырды да телефонына текәлде. Кишен китап тотып диванга сузылды ул. Кинәт нидер сызгырудан дертләп китте. Күрше бүлмәдә кызы Курайда сызгырта иде. Ул йөгереп кызы янына чыкты. Кызым, ни булды бу? Бу Курай, диде кызчык. Теге бабай ясап бирде. Ул безне музыка чыгарырга өйрәтә. Әлисәнең күзләре яшьләнде. Балалар йорты. Курай моңа исенә төшеп күңеле тулды. Андый Курай миндә дә бар, диде ул. Кайчандыр бабай биргән Курайны каяндыр китереп чыгарып уйный башлады. Аннан соң, әйдә күрсәт әле миңа, кайда ул бабай, диде. Бабайны тиз таптылар. Кулаклар арасында ниндидер картон тартмалар эчендә бөгөрләнеп яткан Шәүлә турып утырды да, күзләрен кыса төшеп Әлисәгә текәлде. Аннан яшен суккандай дертләп куйды. Әлисә кызым, бу синме? Диде ул калтыранган тавыш белән. Әйе, мин. Ә син, җыен әйдә, өйгә кайтабыз, диде хатын, картны иңеннән кочып, шерки ашатып утырма монда. Карт авыр кузгалып турып басты. Менә алар өчәүләп урам буйлап атлый. Карт әле бу бәхеткә ышанмый, төш күрәдер сыман. Әлисә култыклап бармаса, егылып та китер иде кебек. Чөнки күзләрен яшь томалый да, томалый гына бит. Үзеңнең кемгәдер кирәк булуыңнан да зур бәхет юк икәнен ул яхшы аңлый. Димәк, бүген ул ялгыз түгел. Инде үлсә дә чүплектә үлмәячәк. Хикәянең авторы Ирина Мэр. Гөлфия Гаян тәрҗемә иткән. Гүзәл Яппарова укыды. Кадерле дусларым, исән сау булыйк, бәхетле булыйк, озын гомерле булыйк дигән теләктә калам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.